Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расули сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәммәләребезгә дә Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең сәламнәр, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен. Малларыбызга, балаларыбызга, гаиләләребезгә бәрәкәт бирсен һәм дә инде шул дөньядан үзенең ризалыгына ирешеп китеп, ахирәттә дә үзенең ризалыгы белән үзе вәгъдә иткән җәннәтләргә һәммәләрен дә ирешү насыйп кылсын. Без инде карап киттек исламның баганаларын һәм инде иман баганаларын карыйбыз. Бүген инде шул алтынчы иманның алтынчы баганасын карап, шуның белән тәмам кылырбыз иман баганаларын. Инде ул тәкъдиргә иман, ягъни без беләбез иманның алты баганасы барын, һәм инде без бишесен карап киттек, бүген инде алтынчысын тәкъдиргә иманны карап китәрбез. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна кулле шәйин халакнаху бикадар. Чынлыкта без һәр нәрсәне тәкъдир белән халык кылдык. Тәкъдиргә иман Иман баганаларының алтынчысы һәм шулай ук әһәмиятлесе булып тора. Аның телдән әйтелеше иман китерәбез, дөреслектә кешеләрнең бөтен фигыльләре ихтыяри булсын, тору, утыру, ашау, эчү кебек, мәҗбүри булсын, егылу, бәрелү, авыру кебек. Аллаһ Тәгаләнең теләге, аның аларны мәңгелектә тәкъдир кылуы һәм ул фигыльләрне булганчыга кадәр үк Аллаһ Тәгаләнең белеп торуы белән барлыкка киләләр. Тәкъдиргә иман китерү ул Аллаһ Тәгаләнең Әл-Галим, Әл-Кадир сыйфатларына һәм Ләүхул Мәхфузга иман китерү. Бу хакта турырак иттереп Габдурахман Хәсән Әл-Мәйдани Әл-Гакыйдату Әл-Исламия вә Усусиһа китабында түбәндәгечә аңлата. Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме үз эченә чиге булмаган үткәнне, хәзергене һәм киләчәкне ала. Аның бу чиксез белеме барлык нәрсәләрне әле бар иткәнче, Ләүхел Мәхфузга язып куелган. Ул теләгән нәрсәләрен һәрвакыт бар итә. Аның көч-кодрәтенең һәм мөмкинчелегенең чикләре юк һәм Аллаһ Тәгалә тәкъдир кылган нәрсәне һич беркем белми. Коръәни Кәримдә Ләүхул Мәхфуз күбесенчә китап сүзе белән ирештерелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә индәһу мафатихул гайби ла ягъламуха илла һу вә ягъламу ма фил барри вәл бахр وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبات في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allah subhanahu teala әйтә, яшерен нәрсәләрнең ачкычлары Аллаһ кулында. Аларны Аллаһыдан башка белүче булмас. Вә ул корыда һәм суда булган нәрсәләрне белә. Янә агачтан бер яфрак төшсә, аны ул белә. Дәхи туфрак астында булган бер орлык булса һәм җирнең өстендә я эчендә аз гына юешлек я корылык булса, әлбәттә, Аллаһ аларны алдан ук белеп, Ләүхул Мәхфузда язып куелмыштыр. Дөньяның башыннан ахырына кадәр дөньяда булачак эшләрнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан белүенә тәкъдир дип әйтелә. Аллаһның сыйфатларының берсе алдап әйтеп кителгәнчә гыйлем һәм Аллаһ Тәгалә үзенең гыйлем сыйфаты белән дөньяда булачак һәм булган нәрсәне белә. Аллаһ Тәгалә тарафыннан беленүенә тәкъдир диелә. Аллаһ Тәгалә тарафыннан беленгән эшләрнең вакыты килгәч эшләнүе каза дип атала. Мәсәлән, бер кешенең кайчан үләчәклеге Аллаһ Тәгалә алдан ук белә һәм ул тәкъдир диелә. Аллаһ Тәгаләнең бу белеменә тәкъдир һәм ул шул кешенең үлүе каза була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма асаба мин мусибатин илля би изниллах ва ма ю'мин биллаһи яһди калбах валлаһу бикулли шәйин галим." Аллаһ Тәгалә әйтә, кайгы, бәла, каза ирешмәде, мәгәр Аллаһның теләге белән генә иреште. Берәү итагать иткән хәлдә Аллаһка иман китерсә, Аллаһ ул кешенең күңелен хаклыкка күндерер, Аллаһ һәр нәрсәне белүче. Әбу Җәгъфар әт-Тахавиның Гакыйда китабыннан. Шәех әйткән, һәм кол белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә мәхлукларны бар итәр алдыннан ук алар турында бөтенесен дә нечкәлекләренә кадәр белеп торган һәм моны хикмәт белән билгеләп тәкъдирләп куйган. Ул тәкъдир ул тәкъдирне кире боручы, ачыклаучы, юкка чыгаручы, үзгәртүче, аннан киметүче, тәкъдиргә ни дә булса өстәүче күкләрдә дә, җирләрдә дә юк. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, күкләрне һәм җирне яратканчы 50 мең ел элек Аллаһ Тәгалә мәхлукларның язмышларын билгеләгән. Монда Аллаһ Тәгалә мәхлукларның язмышларын билгеләгән булгач, кешенең һәрбер эше, һәрбер гамәле мәҗбүри эшләтелгән булып чыкмыймы дигән сорау туарга мөмкин. Ә мәҗбүри эшләүчегә савап та, җәза да юк бит. Бүген көндә күпләр нәкъ шулай фикер йөртәләр, өсләренә йөкләтелгән мәҗбүри гамәлләрне үтәмиләр, тыйганнан тыелмыйлар, хәләл-хәрамга игътибар бирмиләр һәм әгәр дә дин турында әйтә, яхшылыкка өндәп, начарлыктан тыя башласаң, безгә, тәкъдиргә шулай язылгандыр, диләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә кичерер әле дип җавап бирәләр. Хәтта инде исерекләр дә, зиначылар да, әйткәнемчә, инде менә шуның белән акланырга тырышалар. Әмма бу ялгыш фикер. Кеше һәр вакыт мәҗбүр була алмый. Чөнки аның өлешчә теләге бар. Аның яхшы якка яки начар якка теләген сарыф итәргә көче җитә. Аны яхшыны һәм начарны аеручы аның акылы бар. Һәрбер кеше үзенең бөтен гамәлләренең мәҗбүри булмавын белә ала. Мәсәлән, кулы белән язганда хәрәкәт итүне кулның һәм кулның калтырап, калтырау кеше була бит инде, калтырап хәрәкәт итүе. Шушы үз ихтыяры белән эшләгән эш һәм ихтыярсыз эшләгән эш арасындагы аерманы күрсәтә. Кулы кулның язганда хәрәкәт итүе турында кеше әйтә, үз ихтыярым белән һәм үз теләгем белән яздым ди. Ләкин калтыраган вакытта хәрәкәт итүен үз ихтыярым белән калтыратам дип әйтми бит. Кулымның калтыравы ихтыярсыз минем ихтыярым белән түгел дип әйтә. Бу мисалдан күренгәнчә, һәрбер кеше үзенең гамәлләренә аз гына игътибар итсә дә аңлый, аның гамәлләре ике төрле. Берсе ихтыярый, ягъни аның теләге һәм ихтыяры белән булган гамәлләр, мәсәлән, ашау, эчү, кем ниндидер яхшылык эшләү, яисә кемнедер рәнҗетү һәм башкалар. Ихтыярсыз, ягъни аның ихтыярыннан башка гамәлләр, ялгыш нәрсәгә дә булса бәрелү, егылып аягын сындыру я башка нәрсәләр, шундый авариягә эләгү, авырып китү. Кешенең ихтыярый гамәлләре хәерле булса, аңа савап була, ихтыярый гамәлләре начар булса, аңа газап була. Аллаһ Тәгалә әйтә: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Берәү тузан бөртеге хәтле генә яхшылык эшләсә, аның җәзасын күрер. Берәү тузан бөртеге хәтле генә начарлык эшләсә, җәзасын күрер. Адәм баласы авырырга мөмкин. Сәбәпләре күп. Авыру ихтыяри түгел. Ә инде шушы авыруга түзү, сабыр итү, яисә шул авыру сәбәпле кемнедер каргау, зарлану, болары ихтыяри. Ягъни авыру үзе ихтыяри түгел, ә ул авыру сәбәпле нәрсә дә булса эшләү, ансы ихтыяри. Аллаһ Тәгаләгә кеше Аллаһ Тәгалә кешегә яшәү өчен шәригать билгеләгән, ихтыяри түгел. Ягъни без менә карап киттек бит инде исламның биш баганасын, иманның баганаларын. Инде менә ул безгә билгеләгән биш вакыт намаз укырга, Рамазан аенда ураза тотырга, зәкят бирергә, хаҗга барырга. Бу безнең ихтыярдан түгел, Аллаһ Тәгалә аны безгә билгеләгән. Ә инде шул шәригатьне үтәү дә кеше ихтыяры. Арак эчмәскә кушылган, кемдер эчә, кемдер эчми, ул ихтыярый түгел. Кеше үз теләге белән. Ә эчәргә ярамый дигән сүз, ансы ихтыярый. Һәм инде Аллаһ Тәгалә кешене шәригать кануннарын үтәүдә мәҗбүр итми. Һәм шәригать кануннары да кеше кеше үти алмаслык түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илла вусаха, лаһа ма касабат ва галайһа мактасабат." Аллаһ Тәгалә һич кемгә көче җитмәгән эш белән көчләмәс, мәгәр көче җиткән эш белән көчләр. Берәү Аллаһга буйсынып изге гамәлләр кылса, файдалы эшләрне генә эшләсә, файдасы үзенәдер. Әгәр берәү Аллаһга каршы гөнаһларны, явыз эшләрне кәсеп итсә, газабы үзенә. Кеше яхшы гамәлләр эшләүгә дә, начар гамәлләр эшләүгә дә ихтыярлы булу сәбәпле, аңа кылган гамәлләренә карап я савап языла, яисә гөнаһ языла. Кыямәт көнендә шул саваплары һәм гөнаһлары хисап кылыначак. Кеше мәҗбүриләп түгел, бәлки үз ихтыяры белән гөнаһ эшләү сәбәпле Аллаһ Тәгалә тарафыннан җәзага тартылуы хаклы һәм гадел. Ягъни теге миңа шулай язгандыр инде дип ятып түгел, кемдер шулай ята икән, кемдер инде миңа инде Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән шәригать дип шәригать ди икән, кемдер тыелган эшли икән. Ул инде җәза бирелә шуңа карата кыямәт көнендә. Һәм бу гадел булып санала, чөнки кеше ихтыярлы. Менә без монда җыелып утырабыз, бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Без үз ихтыярыбыз белән килдек, укыйбыз, вәгазь тыңлап утырабыз, дәресләр өйрәнәбез, хәрефләр өйрәнәбез, Аллаһ Тәгаләнең Коръәнен, шәригатен өйрәнәбез. Һәм кемдер шушы вакытта җыелып, менә меңәр кеше җыялар иде. Бүгенге көндә инде рөхсәт ителми торгандыр инде, ниләр төрле секталар, ниләр җыялар иде. Алар да җыелалар. Һәм аларда да күбесе татарлар. Ихтыярлы кеше. Кеше монда килә, яисә анда бара. Һәм менә кыямәт көндә ул шуның өчен җавап бирәчәк. Аллаһ Субхану Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Куллу нәфсин бима касабат рахина." Һәрбер җан эшләгән эшләреннән соралачак. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне Ләүхул Мәхфузга язып куйган сүзне Аллаһ Тәгалә үзенең гыйлем сыйфаты белән бөтен нәрсәне дә белә дип аңларга кирәк. Мәҗбүри дип түгел, ул белә дип. Кеше аңларга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең гамәлләре, гамәлләрен Ләүхул Мәхфузга язып куюы кешене ниндидер бер гамәлне эшләргә мәҗбүр итүе түгел, Кеше ул гамәлләрне үз ихтыяры белән эшләргә мөмкин яисә эшләмәскә мөмкин. Ә Аллаһ Тәгалә бу хакта алдан ук белеп тора. Тәкъдир мәсьәләләре кешене бу барыбер шулай була дигән билгесезлеккә, ихтыярсызлыкка бәйләп куймый. Киресенчә, кешене кешене тәкъдир изгелек кылырга һәм начарлыктан тыелырга өнди. Кеше гамәлләренең Ләүхел Мәхфузга язып куелганлыгын аңлаган хәлдә, үзен гамәл кылуда ирекле тота. Аллаһ Тәгаләнең күзәтеп торган һәм ахырда кылган гамәлләр өчен җавап бирәчәген белә. Шуның өчен тәкъдирнең хаклыгына, акыл һәм ихтыяр нигъмәтләренең Аллаһ Тәгаләдән икәнлегенә ышанган чын мөэмин һәрвакыт Аллаһ Тәгаләдән куркуда була. Ул тормышында яшәү рәвеше итеп шәригатьне алган, шәригатьтә боерылганнарны үти, тыелганнарыннан тыела, Аллаһының газабыннан курка һәм аның җәннәтенә, рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә тырыша. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, аннары аның янына фәрештә килеп җан өрә. Сүммә юрсилу иләйһил мәләку фә фәянфуху фихи руху фәюъмару би арбагы кәлимәтин ризкихи вә әҗәлихи вә гамәлихи вә шакыюн әү әм сагидун. Аннары аның янына фәрештә килеп җан өрә, аңа фәрештәгә дүрт төрле нәрсә язарга боерыла. Баланың ризыгын, гомер озынлыгын, эшләрен, бәхетлеме яки бәхетсезме булачаклыгы. Кешенең ризыгы, гомер озынлыгы, эшләре бәхетлеме яисә бәхетсезме булачагы аңа ана корсагында җан өргән вакытта ук языла, әмма адәм баласы минем тәкъдиргә язып куелган инде дип үзенең үлемен көтеп ятырга тиеш түгел. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма мин даббатин фил арди илля галаллаһи ризкуха." Җирдәге һәр җан иясенең ризыгы Аллаһ кулында дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Җәбраил галәйһиссәлам минем күңелемә шуны салды: кеше үзе өчен билгеләнгән ризыкны алып бетермичә үлми. Ягъни инде теге менә мин яшим, исән калам дип төрле гөнаһ эшләргә керергә кирәк түгел. Ризыгың беткән икән, син барыбер үләсең. Һәм инде ризыгың бар икән, син каласың. Әмма сәбәбен кылырга кирәк, анда табибка барырга, дәваланырга тырышырга кирәк. Әмма инде шулай булса да Аллаһ Тәгалә язылган ризыгыгыз үзе килер дими, бәлки адәм баласына боера. Фәбтагу гиндаллаһир ризка. Ризыкны Аллаһтан сорагыз. Димәк, ризык билгеләнгән булса да, без аны Аллаһыдан сорарга тиешбез. Кешеләрнең күбесе ризыкның сәбәбе кешенең үзеннән тора дигән фикердә. Ягъни кеше кәсеп итсә, Тырышса, көч куйса, ризык була, тырышмаса булмый. Әмма без тормышта еш кына кәсеп иткән, тырышкан кешенең дә ризыкка ирешмәгәнен, шул ук вакытта тырышмаган кешенең дә кәсепсез, мәшәкатьсез генә ризыкка ирешкәнен күрәбез. Мәсәлән, мирас малы кала кемнәндер атасыннан, анасыннан, кемгәдер бүләк килә, итеп бирәләр, уйламаган җирдән генә садака китерәләр һәм башкалар. Димәк, кәсеп, тырышлык кына ризыкны тәэмин итми. Ә ризыкны без телебез белән аңлата алмый торган, күңелләребез белән ышана торган ялгыз бердән-бер булган Аллаһ Тәгалә тәэмин итә. Кеше ризыкның булуы Аллаһ Тәгаләдән дип ялкауланып эшләмичә ятарга тиеш түгел, бәлки Аллаһ Тәгаләдән ризык өмет итеп кәсеп итәргә тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәтен кәсеп итәргә өндәде, ул әйтте: Берегезнең бау алып тауга барып утын җыюы, шуны китереп сатуы, шуннан ашавы һәм садака бирүе кешеләрдән соранып йөрүенә караганда хәерлерәк. Аллаһ Тәгалә ризыкны билгеләп куйды. Әмма ул ризыкны кеше хәләл юл белән дә, хәрам юл белән дә табырга мөмкин. Ягъни табу юлы кешенең үз иркендә һәм ул шуның өчен кыямәт көнендә җавап бирә. Ризыкның күләме Аллаһ өчен бернинди әһәмияткә дә тормый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткәнчә, байлык Аллаһ Тәгалә өчен черкинең сыңар канатына да тормый. Кайбер кеше байлыгы сәбәпле ислам динендә була, байлыгын алсаң, ул ислам диненнән чыга. Кайбер кеше байлыгы булмау сәбәпле, фәкыйрьлек сәбәпле ислам динендә була. Һәм аңарга бай, э, байлык, мал керсә, ул ислам диненнән чыга. Димәк, инде э, байлык ул кешенең э, һәм фәкыйрьлек кеше өчен сынау гына. Ул ниндидер нәрсә түгел. Теге кешегә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дип кабул итәргә кирәк түгел. Кемгәдер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте байлык булырга мөмкин дөньяда, кемгәдер фәкыйрьлек булырга мөмкин. Фәкыйрьлеге дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Әйткәнемчә, фәкыйрь вакытта кеше ислам динендә булырга мөмкин, байса динен ташларга мөмкин. Һәм инде Шуңа күрә дә э, байларга шөкер итәргә кирәк, тиешле садакаларын бирергә, ә фәкыйрьләргә инде сабыр итәргә кирәк. Фәкать шулай гына Аллаһның рәхмәтенә ирешергә була. Бала, балага җан өргәндә язылган икенче нәрсә кешенең гомер озынлыгы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәликулли умматин әҗәл, фә иза җаа әҗәлүһүм ла ястәхируна сәгатән ва ла ястәкъдимун." Һәрбер өммәтнең билгеләнгән әҗәле бар. Әгәр аларга әҗәлләре килсә, бер сәгать иртә килмәс һәм бер сәгать соңга калмас. Тормышта кешеләр үлемнең картаюдан, авырудан, яраланудан һәм башка бик күп нәрсәләрдән икәнен күрәләр. Күпләр моны үлемнең сәбәбе дип уйлыйлар. Алар фикеренчә, шул сәбәпләр булса, кеше үлә, булмаса, үлми. Чынлыкта үлемне дә, сәбәпне дә барлыкка китерүче бер Аллаһ Тәгалә. Сез ул үләчәк дип нәтиҗә ясыйлар. Әмма ул үлми, исән кала. Һәм кеше авырый, каты авырый, инде ул терелә башлый. Инде бу пикны үтте, бу инде хәзер терелә диләр, кәефе яхшыра, ашый башлый һәм кисәк кенә үлеп китә. Һәм инде үлемнән берничек тә котылып булмый, үлемнән кешене бер нәрсә дә коткармый. Гаиләләре белән авариягә эләгеп үлгәннәре бар, балалары белән бөтенләй бөтен гаиләсе белән. Кемдер башка ни белән үлгәне бар. Үлемнән котылып булмый. Бу тик торганнан да менә бүгенге көндә бик күп таралган инфаркт, инсульт бик күп китә. Рак белән, мәсәлән, безнең Татарстан Россиядә иң күп э, процент караганда иң күп үлүчеләр, э, чирләүчеләр, авыручылар Татарстанда рак белән. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә: Әйнемә тәкуну юдриккумул мәүту вәләү кунтум фи буруҗин мушәййәдә. Сез кайда булсагыз да, үлем сезне табар, гәрчә сез бик көчле кальга эчендә булсагыз да, крепость кальга. Э, Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешегә билгеләнгән әҗәл үзгәрми, әмма пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм гомернең озынайтылуы турында әйтә. Кем ризыгының арттырылуын һәм гомернең озынайтылуын теләсә, шул ата-анасы белән яхшылыкта булсын һәм якыннары белән туганлык җепләрен өзмәсен. Бу хакта галимнәр берничә фикер әйтәләр. Беренчесе гомернең бәрәкәтле булуы, бар булган гомернең һәм инде әлбәттә бәрәкәтле булса инде кешегә инде ул бар булган гомере дә озын булып күренә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы сүзләре белән кешеләрне изге гамәлләр кылырга чакыра, өнди шуңарга. Өченчесе тормышның бәла-казаларсыз тынычлыкта бәхетле булып узуы. Кешенең дүртенчесе кешенең вафатыннан соң да аның турында яхшы хатирәләрнең озак вакыт саклануы. Һәм бишенчесе изге гамәлләр эшләячәкләрен белү сәбәпле Аллаһ Тәгалә ул кешеләргә озын гомер биргән. Җан өргәндә языла торган өченче нәрсә эшләре. Эшләре Аллаһ Тәгалә тарафыннан алдан ук язып куелган булса да, ни генә эшләсәң дә, һәр эшне Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып эшләргә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр сез Аллаһка хакыйкый тәвәккәллек белән тәвәккәл кылсагыз, Аллаһ сезгә буш карын белән очып чыгып, кире тулы карын белән кайтучы кошка ризык биргәне шикелле өлеш бирер. Һәм монда да игътибар итәргә кирәк, буш карын белән очып чыгучы һәм тулы карын белән кайтып керүче. Кошлар да бит ояларында утырмыйлар. Аллаһ Тәгалә менә карынымы тутыр дип. Алар да сәбәбен кылалар, эшлиләр. Һәм без дә нәрсә генә эшләсәк тә, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, сәбәбен Аллаһ Тәгалә башкарып, сәбәбен, нәтиҗәсен Аллаһ Тәгаләдән көтәргә кирәк. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әлбәттә инде бирәчәк, үзендә күпме тәкъдиргә күпме язылган, шул кадәр инде Аллаһ Тәгалә бирәчәк. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва ман яттакиллаһ яҗгал лаху мухраҗа ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб ва ман ятаваккал галаллаһи фахуа хасбух". Аллаһ Тәгалә курыккан кешегә, тәкъва кешегә, ягъни Аллаһ Аллаһыдан курыккан тәкъва кешегә Аллаһ чыгу юлын күрсәтер һәм аңа көтелмәгән җирдән ризык бирер. Кем Аллаһка тәвәккәл кыла, аңа ул җитәдер. Аллаһка тәвәккәл кылу безгә Коръәндә һәм сөннәтләрдә катгый дәлилләр белән боерыла. Димәк, тәвәккәл кылу ул фарыз. Беренче мусульманнар бөтен эшләрендә Аллаһка тәвәккәл кылып эшләгәннәр һәм шуңа күрә дә алар һәрвакыт уңышка ирешкәннәр. Һәм инде без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә инде пәйгамбәрлек иңә башлагачтын инде анда инде Мәккә мөшрикләре аларны кысрыклыйлар. Безнең ата-бабадан килгән диннәребезгә, потларыбызга каршы киләсез, инде төрле кыенлыклар тудыралар һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, менә озакламый ди, Византия һәм Фарсы җир илләре мусульманнар кулында калачак дигәч, Мәккә мөшрикләре көләләр. Инде ничек инде сез үзегезне дә карый алмыйсыз, әле үзегезне яклый алмыйсыз, алар анда күп булмыйлар. Һәм сез бүген әйтәсез, Византия һәм Фарсы илләре мусульманнар кулында калыр дип. Һәм озак та үтми, инде хиҗрәттән соң инде уже Әбу Бәкр радияллаһу анһу исән вакытта ук, хиҗрәтнең икенче елында ук, 12 елында ук була инде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 10 ел торып вафат була. Инде Ирак алына һәм Шам, Сирияләр бөтенесе алыналар. Һәм инде күпме кыска гына вакыт нидән? Чөнки эшләрен Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып башкаралар. Һәм бүген көндә әгәр дә без эшләсәк, эшләребездә, гаиләләребездә бөтенесен дә тотсак, бөтен эшне Аллаһка тәвәккәл кылып, теге нидән намаз укырга вакытым юк дип намаз укымыйча, шул ук вакытта күп серияле кино карарга вакытым бар дип телевизор кырында утыртсак, балаларыбыз белән шөгыльләнмичә, безгә комачауламасыннар дип аларны компьютер янында утыртсак, безнең тормышка бәрәкәт килми. Әгәр дә без шөгыльләнсәк, үзебездә, балаларыбызны да шөгыльләндерсәк, һәм инде үзебез эшләсәк, әлбәттә, тормышыбызга да бәрәкәт килә, һәм ул балалар да киләчәктә безгә дога кылучы булып, безнең эшләгән эшләребезне дәвам итүчеләр булып калачаклар, үсәчәкләр. Һәм Аллаһ Тәгалә тәвәккәлгә, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу безгә Коръәндә һәм сөннәтләрдә катгый дәлилләр белән боерыла. Димәк, тәвәккәл кылу фарыз. Беренче мусульманнар бөтен эшләрен дә Аллаһка тәвәккәл кылып эшләгәннәр һәм шуңа күрә дә һәрвакыт уңышка ирешкәннәр. Балага җан өргәндә языла торган дүртенче нәрсә кешенең бәхетле яисә бәхетсез булуы. Кеше нәфесе һәм ихтыяҗлары белән яратылган. Дөнья малына бик аз кеше кызыкмыйдыр. Ә инде дөнья малына кызыккан кеше үзенең бәхетле яисә бәхетсез икәнлеген дөнья малы белән бәяли һәм ялгыша. Асылда кешенең бәхетле яисә бәхетсез итә торган нәрсә аның өстенә йөкләтелгән бурычларын үтәве, аның гыйбадәте тора, ягъни аның тәкъвалыгы. Тәкъва мөселманның һәр гамәле гыйбадәт булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мөэминнең хәле гаҗәптер, һәм беркемнең дә хәле алай түгелдер. Фәкать мөэминнәрнеке генәдер. Әгәр аңа шатлык ирешсә, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә. Бу аның өчен хәерледер. Әгәр аңа кайгы ирешсә, ул сабыр итә, бу да аңа хәерледер. Һәм инде мөселман кеше эшләгән эшләре килеп чыкмаган очракта үкенми, зур уңышларга ирешеп тәкәбберләнми, ул Аллаһ Тәгалә кушканча эшләргә тырыша һәм нәтиҗәне Аллаһ Тәгаләгә тапшыра. Һәм инде монда да менә әйтергә була, бик күп мисаллар китерергә була, бөтенебез дә күреп торабыз. Авария була, самолет егылып төшә дип әйтик инде, кешеләр үлә, әйтәләр менә фәлән кеше шуңарга рейска эләкмәгән, соңга калган, ул утырмаган, шундый нидән. Самолетка соңга кала, кайгыра кеше, менә бара алмадым дип, самолет төшә шатлана, әле дә бара алмаганмын дип. Һәм инде менә шу инде безнең бөтен менә нидән Аллаһ Тәгаләдән торганлыгын күрсәтә бөтен тормышыбызның. Шуңа күрә эш бу эш уңышсыз булды, нәрсәдер эшләдең, ул эш барып чыкмады. Карыйсың күпмедер вакыт үткәннән соң, ул синең өчен хәерле булып чыга. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва гаса ан такраху шай'ан ва хуа хайрул лакум, ва гаса ан тухиббу шай'ан ва хуа шаррул лакум, валлаху ягъламу ва антум ла тагъламун." Сез бер нәрсәне теләмәссез, чынлыкта ул сезнең өчен яхшылыктыр. Һәм сез бер нәрсәне яратып теләрсез, чынлыкта ул нәрсә сезнең өчен начарлыктыр. Аллаһ бөтен нәрсәне белер, ләкин сез белмисез. Тәкъдир мәсьәләсе катлаулы һәм тыелган мәсьәләләрдән. Кеше тәкъдиргә ышанырга тиеш, әмма бөтен нәрсәне тәкъдиргә сылтап, минем тәкъдиремә шулай язылган дип тә тәкъдирне үзгәртәм, бөтен уңышлыклар һәм уңышсызлыкларга үзем генә яисә кемдер башка кеше генә сәбәпче дип тә йөрергә тиеш түгел. Бу яктан да ни түгел, теге тәкъдиргә генә сылтап та ятырга кирәк түгел. Тәкъдирне үзгәртәм дип икенче теге шикне алып алай да йөрергә түгел. Ышанырга кирәк һәм Аллаһ Субхана Тәгаләгә тәвәккәл кылып, эшләрне Аллаһ Тәгаләгә тапшырырга кирәк. Тәкъдир мәсьәләсендә тиешеннән артык кызыксыну күп кенә фиркаларның барлыкка килүе һәм күп кенә кешеләрнең исламнан чыгуына, гомумән алганда диннең бозылуына сәбәп булды. Бер вакыт сәхабәләр тәкъдир мәсьәләсендә бәхәсләшәләр иде. Алар янына Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм чыкты һәм бик каты аларга ачуы килде, хәтта яңа яңакларына гранат сугы сипкән кебек аның йөзе кызарып чыкты. Ул әйтте: "Әллә сезгә шушы боерылдымы? Яисә сезгә мин шуны ирештердемме? Чынлыкта сездән элек килүчеләр шушының турында бәхәсләшә башлагач һәлакәткә юлыктылар. Һәм мин сездән болар турында бәхәсләшмәвегезне үтенәм." Сәхабәләр бу үтенечне күңелләренә алып, ул исән вакытта да, аның үлеменнән соң да бер вакытта да бәхәсләшмәделәр. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезне дә тәкъдиргә ышанган хәлдә, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүче хак мөселманнардан булуыбызны насыйп кылсын һәм чынлап та инде тәкъдир мәсьәләсе катлаулы мәсьәлә, йомгаклап шуны гына әйтәсем килә. Инде тәкъдиргә ышанырга кирәк, ул инде кешене бәхетле итә торган нәрсә бу дөньяда да, ахирәттә дә. Чөнки тәкъдиргә ышанмыйча үзгәртәбез дип ана төрле ниләргә кереп, кайбер вакыт килеп керәләр мәчеткә, менә өшкертергә нигә киләм, нигә килдең дисәң, күрәзәчегә баргайнык, күрәзәче мәчеткә барып кайт дип әйтте дип. Алай иттереп күрәзәчеләргә йөрергә кирәк түгел, беркемгә дә барырга кирәк түгел. Һәм инде киләләр, сихерләр, менә миңа сихер иреште, кем әйтте, фәлән кеше әйтте. Сихер дә ирешми, әгәр дә сихер ни өчен ирешә, чөнки безнең бөтенләй үзебезнең каплавыбыз юк, теге фарзын үтәми, вәҗибен үтәми, сөннәтен үтәми. Кеше диненә ышаныр ышанмас, аңарга әлбәттә сихер ирешә. Әгәр дә инде кеше бөтенесен дә үти икән, андый җәмгыятьтә сихер дә булмый. Мәсәлән, гарәп илләрендә, ислам илләрендә дип әйтим инде. Сихер юк ислам илләрендә, андый нәрсәләр юк дип әйтер идем мин. Инде ислам диннәре бозылган ислам илләрендә, элек ислам иле булган бозылган. Аларында бардыр. Мин монда кайсы ислам, кайсы ни икән инде бәя биреп утыра алмыйм. Шуңа күрә дә инде менә Аллаһ Тәгалә тапшырыйк бөтен нәрсәне. Бәләкәй генә төчкергән саен инде күз тигәндер, сихер тигәндер дип йөрмик, укыйк һәм инде әгәр дә укысак белербез.